Сәлам дуслар, менә мин Көчек авылында, Әгерҗе районында. Э, минем белән менә Фәнил абый Садыков дидегезме әле? Садыков. Садыков 75 яшендә көнгә бер чыгып китсә, велосипедында менә шушы 100 километр җөреп кайта. Соңгы тапкыр кайчан бардыгыз, сәбиттә чыгып киттегез? Атна юк әле. А, кая бардыгыз соң? Красный Борга бардым. Э, ничә километр булды инде? Красный Бордан 46 километр җир инде ул, менә шуны әйләндем. Ну, 90 була инде. 90, әйе. Ага, Армадыгызмы соң? Кайтканда ардыра инде ул, моңа велосипед белән кайттым, әйтеп кайтмадылар мине беркем дә. Юк, теге аргач ничәсез соң? Сез теге туктам, туктамыйча ишеп кайтасызмы или ял итәсезме? Юк, юк. Аякны адырак нитәмен, төшеп бер 20-30 барамын җыю. А. Үткәне буе утырып йөргәч, күт битләре авырта башлый. Әйе шул. Сез моны кайчан шулай йөри башладыгыз соң? Нәрсә кирәк соң сезгә болай велосипедта йөрү? Әти миңа дүртенче классларда велосипед алып бирде. Дүртенче класста укыганда. Ул пионерский дип атала торган марка. Әйе. Моңа ошаган име соң? Моннан бәләкәй ике тәгәрмәчле. Ике тәгәрмәчле. Мондый рамлы әле ул. Шуның белән җөрдем. Шуның белән өйрәндем. Сигезенче класста укыганда Бубыйга барырга туры килде укырга. Бездә ун еллык юк. Шуннан чыгып кит. Әтәй алды ул вакытта миңа ЗИФ дигән олы велосипед. Болар кебек түгел, ул рамлы моннан. Шуның белән менә Бубыйга да барырга туры бардым. Для интереса түгел инде, просто менә барып кайтырга. Шул вакытлардан инде дүртенче класс булгач инде бу 56, 57-ләр тирәсендә велосипед тотындым инде мин. Сезнең алай булгач, сезнең велосипедта йөргән уже 70 ел бит инде. Нәрсәгә 75 дисез, 46 46 елдан менә Ә, юк, 4 класс дисез бит. 4 класс, әйе. Димәк, где-то бер 60 ел инде. 60 ел. 60 ел. 60 ел. 60 ничә дә әле була, әйме? 16 яшь тулганчы. Юк, сезнең бу хәзер канга сеңгәндер инде велосипедта йөрү. Мин организм сорыймы әллә велосипедта йөр диеп? Мин менә 75-кә җитеп, үзем Бернинди техника сатып алмадым, мотоцикл да алмадым, машина да алмадым. Ну, колхозда эшләгәндә э, спец машина инде миңа мотоцикл биргәннәр, и шуның белән йөрдем. Ну, правам юк. Правам юк. Правасы җөрдегезме велосипед, мотоциклда? Ул вакытта Права кирәкмәйдер инде. Абсолютно сорау түгел ул вакытта. Йөри беләсеңме генә бит инде. Әйдә, син Җөреп күрсәтегез әле. Что-то теге 75-тә җөри алам микән? Ышаныч юк монда. Нәрсәкәй? Ничек әйбәт җөрисез микән? Карыйк әле. Ышаныч юк. Ярар алайса. Торка чарака китмәгез инде. Көтә салмасын сезне бер ике көн. Менә Фәнил абый Әгәҗе районы Көчек авылыннан 75 яшендә велосипедта көненә 100 километр җилдерә. Ничек хәл ничек хәл бетмиме? Хәл бетмиме соң? Җилдердем. Нигә барганчы Красногорга барганчы менә моннан китеп Вазиятчылардан, Земляшур, Кишкутан, Балта зиратларыннан әйләнеп кайттым. Яра, 90 километр җөрдегез инде ул көнне. Ул көнне 90 ук булмай, монсы 90 километр йөрүем минем Красногорга бару. Ә. Кайтканда 90 километрда Бажево тирәсендә тау менәсе. Җил. Әйе. Шуның өчен төшеп киттем нефтяниклар юлы белән Ямурзага. Әйе. Ямурзадан Чикалдыга тиңле тау юк. Ага. Асфальт белән. Юк, сез армыйсызмы соң бу велосипедта йөреп, шулай әллә ничә километр? Әллә армыйсыңмы дип. Монда без ха яшьләр утырсак та монда көчкә йөрибез. Йөрмим бит инде мин. Көн саен йөрмим, регламенты бар. Регламенты. Минем Регламент бармыни? Регламент бар. Минем свободный көннәрем вторник почта эшләмәй. Әһә. Аннан соң э, ни, четверг почта эшләмәй. Шул көннәрне мин чыгарга тырышам. А. Юлга. Ә почтага барып нишлисез? Почтамы? Әйе. Мин Үзем яздырып 5 гәзит алам. Әйе. Шәһәр Казанны яздырттылар, 6 булды. Аннан соң э, килә Харишка да бар безнең участник Отечественной войны. Әйе. Аңа килә российский газета. Менә шуларны аламын. Бөтенесен укыйсыз инде. Шуны укымасам күңелем булмый минем. Ә сезнең күз әйбәт күрәме соң? Субханалла, бер күзем минем нинеке, японныкы, берсе американыкы. Ничек алай була инде ул? Менә шундый линза куйдылар. Яра сез монда теге походный походный набор дигәндәй нәрсә сез монда? Менә костюм куйгансыз монда. Бутылканы да су, су белән йөрисеңме? Салкын булса костюмны киям, тирләтә икән саламын. Әйе. Сусыз булмай, су обязательно кирәк. Су бетсә нишлисез? Су бетсә, менә Ямурзадан э, кайтканда җылынган су, су не важно, эчәсе килмәй. Әйе. Чикалда кереп свежий су алдым. Менә хатын алып чыкты ахыры. Монысы минем тормыш иптәш инде. Әйе, сезнең исемегез ничек? Алар мине Монда килегез. Сез курыкмыйсызмы соң ирегезне җибәрергә шул велосипедта 100 километр йөри, әллә кайларга бара? Бик куркам. Бик куркам. Ул китү белән инде телефонны көтеп кенә торам. Гел телефон тотып торасыз инде, Шалтыратыр, кайчан шалтырата? Шалтыратамы соң? Үзе дә шалтырата. Мин үзем домашнийдан шалтыратып сорыймын инде. Син кайда әле дип. Я велосипедтан йөргәндә ничек телефоннан сөйләшмидер бит инде ул. Туктап сөйләшә инде. Ә, карыйдыр инде, берәрсе шалтыратламы микән дип. Әйе, әйе. Телефонның тавышы ишетелә торгандыр инде. Сразу шалтыратам. Яра. Шалтырат, шалтырата. Юк, сез костюм чалбардан анда күлмәкләр кигәнсез, ботинкалар кигәнсез. Шулай йөрисезме велосипедта? Мин бит кеше белән очрашырга барам. Авылда ул авылга барам икән, кем белән минем таныш кешеләргә барам мин. Үземне кеше Ә, сез әле просто так кына бармыйсызмы? Эшлекле сәфәр кыласызмыни шулай? Эш сәфәр дип менә дуслар белән очрашырга. Допустим, Исәнбайга бардым мин, Сәгыйть Сәгыйть абый белән очрашып, аның үзе белән сөйләшеп калдым вафат булганчы. Әйе. Кердем, өйләренә кереп, чәйләр эчеп, алар миңа менә шундый нитеп малае әзерләп. Тугызбуйда җөреп кайттым узган ел. Әйләндегез әйме? Бөтен авылны Галигә инде кердем. Асфальт кергән икән Галигә. Сезгә бу нәрсәгә кирәк соң бу? Личный үземнең мин яшь чагында менә юл җөрдем инде. Армиядә хезмәт иткәндә мине җибәрделәр автоколонна белән уборкага. Әйе. Шунда 5 областны әйләндек без. Миңа сеңеп калды. Башкириядә булдык, Оренбургта булдык, Чиләбедә булдык, Ставропольдә булдык. Вот, менә шулай уборкада җөрдек без. Армиядә бу хезмәт. Сезгә менә Красный Борга бардым дисез, ничә сәгатьтә бардыгыз сез анда? 3 сәгать тә 30-40 минут тирәсе булды. Барырга гына, әйме? Барырга гына, а. Ә, сез теге Авылга җыю менән бит мин. Әй, теге ял итә, ял итә баргансыз инде. Әйе. Теге гел теге өйдән утырдыгыз да велосипедка Юк, ахырга кадәр бармыйсыз инде. Тауга менеп булмай моның белән, ике аяк белән. Әйе, ну мотор куярга кирәк. Юк, кеше тәкъдим ясай, миңа мотор кирәкми. Ә инде ул бит ул ул велосипед булмый инде ул. Алайса, миңа шушы. Мин җылга менә Ике мәртәбә болай әле бүтән елны бу коронавирус булмаганда ике мәртәбә яз, көз әйләнә торган идем менә шушы Әгерҗе районы авылларын. Димәк, җыярга кирәк инде. Бөтен Әгерҗене инде. Бөтен Әгерҗе түгел. Моннан чыгып китәм, Тирсә аша, Омга аша Тәбәрлегә барам. Әйе. Аннан Шишләдән кайтамын. Менә туры гына басу юллары белән. Әһә. Аннан соң чыгып китәмен Удмуртиянең Таужамал авылларына. Бер чакка анда 50 километр расстояние. Минем шаккаталар миңа. Моның белән килгән анда кешеләр, шоферлар. Юк, алай юлда алай болай бер нәрсә булган юкмы соң сезгә? Аллага шөкер, менә бу көнгә хәтле бер нәрсә дә булган юк. Шушы велосипед ватылмады да. Шулай мени? Бу ничәнче елга соң бу? А? Ничә ел моңа? Мин генә җөрим инде 5-6 ел. А. Малайныкы бу. Олы малайныкы. Ага. Малайныкын тартып тартып алдыгыз что ли? Шуны әйтәм бит мин. Мин үз яшемә җитеп, велосипед та сатып алмадым мин. Әти алып бирде. Яшь чагында хәзер малайларны белән йөрим. Әзерләнәсезме соң берәр ничек чыкканда теге? Соң чыкканда кичтән әйтеп куям инде, шул җыярга якка барып кайтам әле дип. Хатын нигә тормыш иптәшемә әйтәм дә Рәмзиләгә. Әйе. Иртә белән торып, малларны карап, менә Красноярга барганда малларны карадым да, ашап, эчеп, алтыда чыгып киттем өйдән. Иртәнге? Иртәнге. Әйе, ничәдә өйдә булдыгыз инде кире? Кичке 6 туларга 15 минутта өйдә булдым. А, сез ярты көн йөргәнсез инде? Ярты көн анда бит мин дусларга кердем, чәйләр эчеп утырып, авылдашлар шунда бит. Авыл советына кердем, дусларны таптырдым, телефон белән эзләп. Ә, әле сез шулай иттерәсезме әле? Шулай, һәрбер э, нигә авыл советына керәм, авылга э, баргачтын мине беләләр, һәрбер авыл советында. Ха, нинди берәр нинди үзегездә ниндидер хыяллар, планнар юкмы соң? Берәр велосипед белән каядыр барасы килә дигән анда берәр җиргә. Әле минем план үтәлмәде. План үтәлмәде әле. Ә нинди план бар соң? Удмуртиянең Мушак э, э, ягына чыгасым бар. И ветеринарны вещь әйләнәсем бар, эшләкләрне. О, җырак инде алар. Анда кунам. Ә, куна. Кадыбашта. Куна да. Безнең анда двоюродный туган бар. Әйе. Кадыбашта. Үзе безнең авыл советында, колхозда председатель булган абыйсы Сәетов. Әйе. Менә аның сеңлесе шунда тормышта. Ага. Яхшы. Шәмбайда буламын. Һәрбер авылда зиярат табасыз? Булам, булам. Карыймын. Менә Ятчәгә бардым, кайтканда Зимнашур авылы бар анда. Әйе. Йомящур дип аталыйм аларча. Шунда кереп, үзебезнең монда главный врач булып эшләгән Вил Михайлович бар иде. Әйе. Үлеп, аны шунда җирләделәр. Шуның каберен эзләп таптым кереп. Ага. Эзләп таптым. Правлениеләргә керәмен, мин бит колхозда соңгы 80 елдан соң экспедитор булып йөрдем инде. Әйе. Татарстанның 45 районының 43-ендә булдым, 42-сендә булдым. Өчесендә генә булмадым Татарияның. Дрожжино районында булмадым. Камский Устьеда булмадым. И нидә, Баулыда. Менә өч, өч районда булганым юк. Шуңа күрә хәзер велосипед белән йөрмәкче буласыз инде бөтен җирдә. Хәзер авыл районындагыны калдырмаска тырышам. Ярар, сезнең теге русча әйткәндә спортивный интерес шикелле дә әйбер бар инде монда. Күбрәк авылларны йөрергә дигән. Шулай. Ну, колхозда эшләп чыккан бит инде. Менә караймын, элек ничек иде, хәзер ничек менә бардым. Ай, басуларда карап барамын, Красный Бурга. Ташландык басуларга ачулар чыга инде. Ташландык басулар әйме бик күп. Ай, бар. Фән абый, сез әйме 75 яшегездә әйме велосипедта йөрисез әйме һаман да теге Сәламәт яшәү образы алып барасыз, әйме? Ә хәзер яшьләр бит бөтенесе өйдә утыра. Теге нәрсә эшләргә соң аларга? Үзләренең менә табигатькә булган ниләрен тәэсирләре беләнеп кайтсыннар. Табигатькә чыгып, дөнья күреп, үз, минем ише 75 яшьтәге кешеләр өчен үткәнне искә алырга бик рәхәт менә шушындый үзең генә йөреп. И элеккеге вакытларны искә төшерәсең, мин монда булдым бит әле вак, шул вакытта дип. Шул вакытта булулар болай хәзер бөтенләй юкка чыкканнары да бар. Менә шуларны искә төшереп. Һәркемгә сәламәт кешегә утырырга кушам. Велосипедка. Сәламәт кешегә.